Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, татар халык халкында сүздә шундый гыйбарәләр йөри. Нәфес капчыгы. Нәфесеңне тый. Нәфесе зур икән. Һәм башка һәм башка нәфес сүзе кергән сүзләр. Нәрсә соң ул нәфес? Һәм ул ислам диненә берәр кагылышы бармы? Дин аңа карата нинди фикердә? Мөхтәрәм кардәшләр, нәфес дигән сүз ул алынган сулыш, нәфесе. Ягъни адәм баласының сулышы булган кебек. Икенче бер нәфес дигән сүзнең мәгънәсе яшәү. Ул мәгънә дә бар. Ләкин бу очракта нәфес дигән сүз ул кешенең күңелендә булган теләкләр, инстинктлар. Менә без аны шулай дип әйтсәк, хәзерге заман телендә ул дөресрәк булыр иде. Чыннан да, адәм баласының нәфесе зур дигән сүз, димәк, теләк инстинктлары зур, таләпләре зур. Аңа күп кирәк. Аңа җыерга кирәк. Аңа үзенә генә кирәк. Я булмаса, ул үзенең нәфесен канәгатьләндерергә тели дигән сүз, димәк, ул үзенең теләкләрен канәгатьләндерергә тели дигән сүз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: Сезнең берегез дә иман китермәс, нәфесегез миңа иярүче булмаса ди. Ягъни безнең теләкләр, инстинктлар дин теләгәнне теләмәсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткәнне теләмәсә һәм Коръән кушканны теләмәсә, без иман китергән булып саналмабыз ди. Мөхтәрәм кардәшләр, бик хикмәтле әйбер. Безнең нәфесләребез нәрсә тели икән соң? Нәфесләребез безнең тели, мөхтәрәм кардәшләр, рәхәт булган әйберне. Бу кагыйдәсе шундый аның. Нәрсә рәхәт, без шуны телибез. Бу нәфес күренеше. Тәмле ашарга, матур кызлар, я булмаса матур киенергә, я булмаса шушы нәфес белән күбрәк акча җыярга. Нәфес әйбәтме соң үзе? Бер караганда, мондый ләззәтләрне татудан дин безне тыя микән? Юк, тыймый. Дин безнегә менә шушы нәфесне, ләззәтләрне кулга алырга ярдәм итә. Менә хикмәт нәрсәдә. Чөнки әгәр дә без шушы нәфесебезне, ләззәтләребезне, теләкләребезне кулга алмасак, без харап булабыз. Нинди мәгънәдә? Мәсәлән, кеше күрә бер машинаны, ул әйтә, бу машина миңа кирәк ди. Хәләл юл белән эшли алмый, димәк, урларга кирәк. Я булмаса, күрә берәр матур кызны да, карале, бу матур кыз миңа ошый бит ди. Ә ул кыз аңа кияүгә чыгарга теләми, аның белән йөрергә теләми. Димәк, кара кала начар юл. Һәм башкасы, һәм башкасы. Шуңа күрә, әгәр дә без теләкләребезгә, нәфесләребезгә иярсәк, без җинаять юлына басабыз. Чөнки безнең теләк ләззәтләребез ул башка кешенең теләк ләззәтләре белән туры килмәскә мөмкин. Син, мәсәлән, телисең күбрәк акча, ә ул акча башка кешенеке. Син телисең, мәсәлән, ул кешедән ул әйберне алырга, үзеңнең нәфесеңне канәгатьләндерәм дип. Ә ул кеше бит сиңа җавап бирергә мөмкин. Нишләп соң әле ул синең ләззәтләреңне, теләкләреңне канәгатьләндерергә тиеш? Менә шуңа күрә дә шушы юлда харап булмас өчен, үз-үзебезне харап итмәс өчен, ә кайвакытта ялган ләззәтләр белән, мәсәлән, аракы эчү, наркотик куллану белән бөтенләй теге дөньяга китмәс өчен, безгә дин ярдәм итә нәфесне кулга алырга. Дин булмаса, без кеше үз-үзен халәк итә башлый, яндыра башлый эчке яктан. Менә күп кенә, әйтик, мәдәният, цивилизацияләр дин булмау аркасында юкка чыктылар. Шушы үзләренең теләкләрен, нәфесләрен кулга ала алмау аркасында, алар белән ничек эшләргә белмәү аркасында юкка чыктылар. Шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, иман белән генә шушы нәфесне җиңәргә була. Иман нәфескә түгел, ә нәфес иманга хезмәт итәргә тиеш. Кеше шулай ук нәфескә түгел, аның нәфесе кешегә хезмәт итәргә тиеш. Менә шушы принципларны аңлаган очракта һәм тәрбияләгән очракта без үз-үзебезне һәм җәмгыятьне туры юлга бастырып, саклап калырга мөмкинбез. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.